Кышкы каникул. Иң рәхәтле кышкы каникул иде. Ура, ура дип рәхәтләнеп чана шуа идек. Әтти ясап биргән кечкенә матур бизәкле чанада шуа идем. Әтинең чана ясап бетергәнен түнсезлек белән көтеп ала идек. Туңып бызланып катып өйгә кайтасың. Алыштырырга кием булса әз генә җылына идек тә киридән чыгып китәбез. Ул чакларда шундый рәхәт иде. Әти-әни кычагында бер нинди уйларсыз туйгынча уйныйсың. Без бит урам балалары гел бергә идек. Күбә үстек, бер зур чанага, навыз ташый торган чана, утырып шуа идек. Безнең бакчаларыбыз зират буена тоташкан. Шунда Кыш бабай зур итеп тау ясап куя иде. Рәисәләрнең бакчасындагы тау иң биеге. Шунда менеп ничек сыялган кадерле чанага тиялешә идек. И аска таба шуып, рәисәләрнең бакчасын узып, Рәсимәләрнең бакчасына килеп керәбез. Рәсимәләрнең бакчасыннан бик озак кына шуып, дыңк итеп аларның мунчасына килеп бәрелеп, ишелеп төшә идек. Кайсы аста калган елый, кайсы мунча кырына бәрелгән елый. Ничек исән калынган, имгәнелмәгән. Шунда кызык та иде бит әле. Әзрәк калаганнан соң кирдән чананы стрәп менеп китә идек. Караңгы төшә иде. Әниләр берничә тапкыр чыгып кычкыргач кына кереп китә иде. Кермәс тә идек әле. Зираттан шырплата иде. Караңгы бит. Өйгә кереп әни пешергән шупаларны ашап, рәхәтләнеп, изрәп йокыга таласың. Безгә биргән 2 аналык кышкы каникул узып та киткән инде. Иркә.